Әйдә җырлыйк әле. Яңа ғасыр каналында халқыбызның яраткан тапшыруы җырлыйк әле. Әйдәгез дуслар бергәләп. Җырлыйк әле. Сауларсыз мөхтәрәм милләттәшләр, һәммәгезгә дә шифалы вә дәвалы, күңелле вә рәхәт, мөмкин кадәрлек сихәтле яллар теләп, без башлыйбыз. Һәм инде әлбәттә без бүген җырлыйбыз. Аллаһны да түгел, рәхәтләнеп, күңел ачабыз, ял итәбез. Бүген бит бездә бәйрәм, бүген бездә Җырлыйк әле. Әссәламу алейкум, хөрмәтле җырлың сөюче, яраткан тамашачыларыбыз. Бездән сезгә ялкынлы кайнар сәлам. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта милли үзенчәлекләребезне саклап калу, киләчәк буынга тапшыру өстендә армый-талмый тырышып эшләүче Башкортстанның Туймазы шәһәрендә урнашкан Төмәнәк татар иҗтимагый тарихи мәдәни үзәге каршында эшләп килүче Ак Калфак оешмасының иң актив әгъзалары. Менә алар үзләре мөхтәрәм дуслар, көчле алкышлар белән каршы алыйк әле. Хуш киләсез, рәхим итегез, күршеләребез. Беренче уенчыбыз Зөлфирә Хәкимова. Зөлфирә Хәкимова. Икенче уенчыбыз Алия Закирова. Өченче уенчыбыз Рәйхана Галләмова. Рәйхана ханым инде һәммәсенә дә сәламнәрен җиткереп өлгерде. Хәлләрегез, кәефләрегез ничек кызлар? Бик яхшы. Исән сау килеп җиттегезме? Аллага шөкер. Ерак араларны якын итеп килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Бергәләп матур итеп күңел ачарбыз, ял итәрбез дигән өметтә. Үзегезнең җанатарларыгызны да күрсәтеп итегез әле. Без монда дип бер алкышлап алыгыз әле. Менә алар Кичәбезнең хөрмәтле, нурлы кунаклары. Уйнар алдыннан кичәбез кунагына сүз бирәсе киләм. Оешманың эшчәнлеге турында сөйләп китү өчен сүзне Туймазы районының Ак Калфак татар хатын-кызлары оешмасы җитәкчесе Равия ханым Фәрхитовага бирәбез. Көчле алкышлар белән янә сезгә бәчегә. Исәннәрмесез, саумысыз, дуслар, туганнар, һәрбер эштә җигәрлеләр, уңган, булганнар. Сирдәш булсын гомер буе, сезгә җыр-моңнар. Бәхет, шатлык алып килсен бу яңа еллар. Амин, шулай булсын. Аллаһ рәхмәт яусын. Хөрмәтле милләттәшләр, сезгә гүзәл Башкортстаннан, данлыклы Туймазы төбәгеннән ялкынлы кайнар сәлам. Һәм үзебезнең гореф-гадәт буенча бездән сезгә күчтәнәч. Ой, рәхмәт. Ифрат шифалы һәм дә бик файдалы. Менә шушы кәрәзле Башкортстан балы һәм тәмле чәкчәк. Рәхмәт итегез. Форсаттан файдаланып, менә шундый искиткеч матур, мәгънәле чарада катнашырга мөмкинчелек биргән өчен безнең иң якын кешебез Фәнир Гыйлметдин улы Галимовка зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Фәнир Галимов безнең Туймазы районының шәрәфле шәхесе, шагыйрь, композитор, җырчы, Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстанның атказанган артисты. Татар дөньясында бөтен дөнья татар конгрессы белән берлектә Ак Калфак татар хатын-кызлар иҗтимагый оешмалары белән, башка оешмалар белән берлектә ул ифрат күп эшләр башкаручы, бик көчле шәхесләрнең берсе. Ул Төмәнәк татар иҗтимагый тарихи мәдәни үзәген дә ачучы, Ростуризм маршрутына кергән, Ашык һавадагы Бабай утары музей этнография комплексын булдыручы да. Безгә Ак Калфаклы ханымнарга анда рәхәтләнеп эшләргә, ял итәргә, гореф-гадәтләребезне үсеп килүче яңа буынга тапшыру өчен төрле эшләр башкарырга бөтен мөмкинчелекләр тудырылган. Әйдәп баручы Фәнир әфәндебезгә ныклы саулык, сәламәтлек теләп, аның шушы изге эшләрендә булыша алуыбыз белән без чиксез бәхетле. Рәхмәт бик зур. Амин, рәхмәт яусын, бик зур рәхмәт.
İzgi gammelleri şu Fenir Efendi'ge, Jırlı Gali'den yolkınlı kaynar selamlarını yollayık. Alğanның uşı tulsa, birgeninin yüreği tuladı. Muhterem cemaat, көңіл тынычлыгы bilen, әлеге матур кишәне көңелләрдә саклана торган bir матур хатирә итеп бергә ял итик. Әле сез әзерме? Әзер. Жанатарлар әзер. Музыкантларыбыз орынында әзер. Әйдәгез әле үзебезчә матур итеп рәхәтләнеп, җырлыйк әле. Җырлыйбыз әлбәттә, ләкин иң баштан уенның төп шартлары белән танышыйк. Televizyon müzikal oyun 3 türlü beygiden tura. Her beygide 3 birim. Birimge tügel cevap bergen oyuncu 10 bal ala. Demek ki oyunun her ülüşünde 30 bal alı mümkünlüğü var. Birinci ülüş bizning Tыңла әлі деп атала. Тапшыруыбызның авторы Нәҗип абый сезгә халык көйләрен уйнаячак. Ә сез инде аны аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Кайдалар бик җиңел. Инде яттан да беләсез, күреп торам күзләрегезгә чыккан. Нәрсә әйтәсе килә кызлар? Уен коралларын кулга алып, җавап бирергә әзерлегегезне тикшереп карыйк әле. Менә шулай, рәхмәт бик зур кызлар. Сез әзер, без әзер. Димәк, уеныбызның беренче өлешен башлыйбыз. Тыңла әле, бу күн инде җыр була. Игътибар белән тыңлыйбыз. Нәҗип абый сүз сезгә. Уеныбызның беренче өлеше башланып китте. Алия. Шахта. Ник сиңмисез? Бутар халык җыры шахтаны шул арада белеп алдылар. Һәм инде 10 балны әлбәттә Алиягә бирәбез. Кызларның матур тавышлары, кулакларны иркәли. Сиңа бигрәк тә яхшырак ишетеләдер. Эй, монда Зөлфир апа, мине иркәли, шундый. Әллә үзе шахтадан кайткан егетләрне көткән, инде барлык яшьлек хатирәләрен искә алып, үзе җиңгәндәй 10 бал алгандай җырлады. Афарин. Шахтада булдык. Шулаймы? Шахтада кайттык әле. Менә бит җәмәгать, шахтада булдык, шахтада кайттык ди. Менә бит юкка гына яңгырамаган икән җыр. Рәхмәт сезгә. 10 бал бирерим шу урында. Чираттагы көйебезне тыңлыйбыз. Дөрес җырлыйсыз. Уен коралы белән. Зөлфирә ханым әйтә. Көйен беләсез. Күгәршине гирлидер баласын юатырга. Әлдәле дусларым бар күңелне юатырга. Дөрес сүзләре, ләкин исеме башкача. Әмма дә ләкин бер авыл көй дип әйтелә инде ул. Караужан авыл кие. Караужа авыл кие. Афарин җәмәгать. Авыл кие. Мин малаша авыл кие белән. Юк. Караужа авыл кие. Төгәл җавап өчен әлбәттә без Зөлфирә ханыма 10 бал бирәбез нәтиҗәдә. 10 бал. Хәзер бергәләп җырлыйбыз әлеге җырны.
ашып жүрмәшістен келді ике күгәршін, көрді дә ике күгәршін, келді сүзні күрәсін. Күгәршін үрлейді баласын уятырға, әлде яды дусларым бар күңілді юатырға. Күгәршін үрлейді баласын уятырға, әлде яды дусларым бар күңілді юатырға. Тәрәз ашып җимнәр сиктем ашагыз кышкайларым, кайгы хәсрәтләр күренешә яшәгез дускайларым. Күгәршен үрлейде баласын уятырга, әлдә ярый дусларым бар күңелне юатырга. Күгәршен үрлейде баласын уятырга, әлдә ярый дусларым бар күңелне юатырга. Әлдә ярый дусларым бар күңелне юатырга. Әлдә ярый шушындый кунакларыбыз килгән әле безнең күңелне юатырга, әйме? Менә бит мөхтәрәм җәмәгать, ниндидер теге театр артистлары сыман бер-берсенә караша, ниндидер бер театраль үзек сыман матур итеп башкаралар. Рәхмәт кызлар, рәхмәт. Җырның эчтәлеген тоеп, рәхәтләнеп башкаралар, әйбәт Азат. 3нче көйне тыңлыйбыз. Рәхәтләнеп уйнарга дип килгәннәр. Җиңергә генә түгел, уйнарга да, җырларга да. Әйдәгез, Нәҗиб Нәҗиб абый, абый. рәхим итегез. Әйе, Рәйхана ханым. Аха. Уф, Йөрәк турында инде. әйе. Уф, йөрәгем. Әйе. Су бирегез. Бер сәйтә уф ди, икенче сәйтә йөрәк ди. Ниһаят җыйдык. Афәрин, афәрин. Төгәл җавабы өчен әлбәттә Рәйхана ханыма 10 балл. Ура! Шуның белән 3 уенчы да тигезләште. Of yüreğim su birigez irken isime düştü. Яңа иңнең түрләренә әйләп куйдым тастыма. Яңа иңнең түрләренә әйләп куйдым тастыма. Of yüreğim su birigez утка булыр ихтимал. Of yüreğim su birigez утка булыр ихтимал. Иртә торып тышка чыксам, фонтаннардан су алам. Иртә торып тышка чыксам, фонтаннардан су алам. Of yüreğim сүндерегез синең утларда янам. Of yüreğim сүндерегез синең утларда янам. Урман буйларында йөргән чакларны сагындырсың. Урман буйларында йөргән чакларны сагындырсың. Уф, йөрәгем килмә якын, утына кабынырсың. Уф, йөрәгем килмә якын, утына кабынырсың. Утына кабынырсың. Барлык мизгел Зөлфира ханым белән якыннанрак танышыр өчен сүзне Рәвия ханыма бирәбез. Рәхим итегез. 40 ел буе үз туган авылында, Туймазы районы Төмәнәк авылында мәдәният йорты директоры вазифасын башкарып, аннан инде данлыклы Бабай утарында экскурсиялар җитәкчесе булып эшләгән Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Хакимова Зөлфирә Даян кызы Башкортстан Аккалфак татар хатын-кызларының иҗтимагый оешмасының Туймазы шәһәре бүлекчәсе ачылу белән аның иң актив, әйдәп баручы кешесенә әверелә. Үзе белән кызларын, оныкларын да йөртә. 6 ел рәттән Бабай утарында узган җырлык әле төбәк ара үзешчән фольклор вокаль
ансамбльләрнең конкурсында катнашып, безнең Төменек Татар иҗтимагый үзәге каршында оештырылган Туймазы мәрҗәннәре фольклор вокаль ансамбле 2-нче, 3-нче урыннар яулаган икән. Әлбәттә, монда Зөлфирә ханымның өлеше бик зур. Менә шундый төрле чараларга сценарийлар язучы да ул Зөлфирә ханым, декорациялар авторы да, уста биюче, нәфис сүз остасы һәм бик матур җырлаучы да. Сез үзегез дә хәзер моның шулай икәнлегенә ышанырсыз әле. Рәхмәт, Рәбия. Әлбәттә. Уңышлар сезгә, Зөлфирә ханым. Бик рәхмәт. Без дә кушылабыз. Игътибарыгызны экранга юнәлтеп, күңелегезгә хуш булган уен коралын сайлап яңгыратыгыз әле. Бәхетегезне сыйлыйм әле. Җырлык әле тапшыруына барырга дигәчтендә төннәрен йоклап булмай. Мин инде гаиләдә без бик күп бала үстек. 5 абыем да баянда уйный торган иде. Мин шул баянны сойлармын дип килгән идем. Ләкин шушында килгәч, Дина ханымның мин уйнавын бик яратам скрипкада. Хатын кызның скрипкада уйнаганына, уен коралында уйнаганына мин егылып китәм инде. Шуңа скрипканы сойлыйм әле. Гармонда 30 булса бик кыен булыр инде. Ләкин мин скрипканы сойлыйм әле. Ничә бал булуына карамастан Дина безгә өстенлек бирде. Рәйхан апа, рәхмәт. Зөлфирә апа. 30 бал тәбриклигәле Зөлфирә апаны. Зөлфирә апа, милләткә бүләк итеп алып килгән музыкаль күчтәнәчегез белән җырлык әле сәхнәсе үзегезне көтә. Сагынып кайттым мин ерак яклардан, төмәнәгемез зәңгәр таңнарын. Арыш басуым, назлы җилләрең, каршы алды мине тауларың. Төмәнәкәем, туган җиркәем, бик сагындым сине нишләем. Төмәнәкәем, туган җиркәем, бик сагындым сине нишләем. Яланы тәпиле бала чагымдай, йөрим синең инеш буеңда. Йөгерә таныш ташлардан, шалтырап аккан шишмә суыңда. Төмәнәкәем, туган җиркәем, бик сагындым сине нишләем. Төмәнәкәем, туган җиркәем, бик сагындым сине нишләем. Бик сагындым сине нишләем. Зөлфирә Хакимова, балкышлар сезгә. Әлеге җыр бездә беренче тапкыр яңгырый дип беләм. Чөнки бу җыр үзебезнең Төмәнәк авылына багышлап язылган, авылын сагынып, армиядан кайткан, армия сафларыннан кайткан Фәнир Галимов музык көе һәм сүзләре. Уеныбызның икенче өлешенә күчәбез. Ул да булса уйла әле дип атала. Димәк, инде бу өлештә безнең уенчылар тыңлаудан тыш уйларга тиеш булалар. Чөнки экранга аерым бер җырдан сүз тизмә чыгачак. Сез әлеге сүз тизмәнең кайсы җырдан икәнен аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Кыска гына әйтеп аңлатканда җырларның сүзләрен яхшы белергә кирәк. Кайсыгыз дөрес эшли, уен коралларын кулга алдылар, күрәсеңме? Әйе. Әзерләнәләр старт бирергә. Кайсыгыз бу өлкәдә көчлерәк икән, гыйлемлерәк икән, без моны тиздән тикшереп карарбыз. Икенче өлешебезне башлыйбыз. Уйла әле, уйла әле, бу сүзләр кайсы җырда. Уйлый
тыңлыйбыз, карыйбыз, укыйбыз һәм тиз арада җавап бирәбез, кызлар, йолдызлар. Кайнар хисләрем. Кайнар хисләрем. Алга таба. Яшьлегемнең кайнар хисләре. Алга таба. Җанатарлар арасында инде сүзләрен тулайын белүче. Тартынма ал син яшьлегемнең кайнар хисләрен. Дип кенә алдашырга мәҗбүрбез. Яшьлегемнең кайнар хисләре. Яшьлегем Алия ханым, хисләре. төгәл җавап түгел әле. Артыграк җавап бирдегез, кирәгеннән артыграк җавап бирдегез. Яшьлегемнең хисләре. Яшьлегем хисләре, төгәл җавап әлбәттә. Афәрин, афәрин. Кабул итәбез. Әйе. Алия Закирова. Әлеге табышмакны җыйды. Нәтиҗәдә 20 балл. Кайчагында исеме шигырьдә Җырында ук бар. ишетелә, күренә. Шуңа күрә ярдәм итәсем килде инде сезгә. Рәхмәт. Яшьлегем хисләре җәмәгать. Яшь шакларны, саф мәхәббәтләрне, яшьлек хисләренә уралып, башланды икенче өлешебез. Алга таба нинди сорау көтә икән, игътибарны экранга юнәлтик әле. Икенче өлешнең икенче соравы. Дуслар, нишләйем? Ага. Рәйхана ханым. Ике сүздән үк Рәйхана ханым. Дауылларга ұшты алы яулығым. Шулма? Төгәл исем кирәк, төгәл исем дөрес диген. Ага, менә Орыннан кычкырмыйбыз кызлар. басым ясап безнең Зөлфира ханым үзенең барлыгын белдереп куйды. Йөрәк сире. Йөрәк сире, афәрин җәмәгать. Ох, Аллага шөкер. 10 балл өстибез сезгә һәм нәтиҗәдә 20 балл. Тәбриклибез, йөрәк сире. Belki tamamı
Суза, бұрмаларны бұрғалый, жырладық һәм... Үшінші сұрауға, соңғы сұрауға. Сұрауға келіп жеттік, жәмәғат. Болып қала. Барығызда біле бұл жеріне? Барығызда біле, әлбәтті. Барысында білесіз. Тағын бір сөзіне ашық әлізін қарышын. Болып қала, бірік оясын. Башқа бик популяр жыр. Әммәгізді біле. Алға таба шиғалы. Алға таба шиғалы, шылайда. Язмышығыз бірік оясын. Әнкімнің доғалы. Yok, ашықмағыз. Әлегі тағын сөзлерін ашық әлізін қарышын. Сабый болып қала. Заманча жыр. Хәния апабыз фәрхи репертуарынан уйын құралы білән тартып әйтірге керек. Искә түшә башласа. Тоқталы. Өзім жырлай тұрған жыр. Тартығыз гармон білән. Әткей Жырлап көрсетіңіз. Әр шақ. бала Әйе, бала тұрында. балаларға фатиха. Афарин. Балаларға фатиха. Өзім жырлай тұрғаны енді. Ей, Алла білейін. Әткен тейшін бала әтшақсы. Ол мұнда келген шешеп Ені шап тұрынатыла. Түгел жауап. Ләкин білдіңіз бейт. 40 бал жамағат, 40 бал. Рахмет. Зülfira ханым. Рахмет. Күтіп алынған барлық мезгіл уақыты екінші ойыншымызға келіп жетті. Алия Закирова. Оның білән яқынанырық танышыр үшін сөзіні енеден Рәвия ханыма береміз. Күші алқышлар білән яша бізге дәшеген. Закирова Алия Фәрит қызы Туймазы районы Серафим ауылында туған. Қозан дәулет сәнғат һәм мәдәниет университетін қызыл дипломға тәмамлаған білгіш бүгінгесі күнде Қондыра музыка мәктәбінде оқыта. Аның хезмәте бәяләп бетергесез. Чөнки ул милләтебезгә татар телендә җырлаучы яшь буынны тәрбияли. Аларны гореф-гадәтләребезгә өйрәтә. Алар Россия күләмендә, халыкара бәйгеләрдә лауреатлар. Без үзебездә аларның чыгышларын бик яратып тыңлыйбыз. Үзләре белән дә бергәләшеп төрле чаралар үткәрәбез. Һәм үзләре дә бик шатланып, сөйенеп татар иҗтимагый үзәгенә киләләр. Шулай булмый ни. Безне бит анда капкадан керү белән Тукайыбызга куелган һәйкәл каршылый. Ә инде эшкә үткәч, бик бай китапханәбез. Якшәмбе мәктәбендә шөгыльләнүче балалар өчен уку һәм ял итү заллары, музей, акылфак бүлмәсе, тәртип Туймазы радиосы студиясы, эшханәбез, тамашалар залы һәм башкалар бар. Без инде анда акылфаклылар, шигү, бәйләм бәйләү, төрле музыка коралларында уйнау, шахмат шашка, җыр, бию түгәрәкләренә йөрибез. Үзәктә һәр вакыт Алиябыз, аның укучылары безнең көтеп алган кунакларыбыз.
Менә шундый бүтін яктан килгән уңган булган Алиябыз барында. Аның акыллы жыршы балалары барында безнең үзәгебез гелдә гөрләп торыр. Яшьләр белән бергә атлыйсыз, Алия ханым. Иҗади балкышлар сезгә. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Рәвия ханым айрым алкышлар җиткерәсе килә. Рәвия ханым, безнең янәшәгә чыккан сайын ниндидер сәяхәткә барып кайтабыз сезнең белән. Нинди генә бүлмәләр, хәтта Кандыра күлгә дә барып килдек. Рәхмәт. Алия ханым җырларга ашкына. Башта бәхетегезне сыйныйг әле. Безнең балалар алмашынып тора. Музыка мәктәбендә укыганда Серафимда мин скрипка укыдым, скрипкада. Шуңа скрипканы ачысы килә. Ашыйга дисең, хорошо, скрипка. Скрипка бик катлаулы корал ул. 20 бал. 40 бал нәтиҗәдә. Әлегә сез җиңүче белән бер дәрәҗәдә бер тигез, шуңа күрә зур өметләр белән җырлык әле сәхнәсе сезне көтә. Рәхим итегез. Синең өчен һәр чаяз зәңгәр һава, синең өчен сәйлән сыман карлар ява, сәйлән карлар рухалетне бизи акка, табигатьне сафлык күмә синең хакка. Синең өчен сайрап туймый сандугачта, исмең яңгырый бер мең булып тирә-якка. Мин бәхетле бу дөньяда син бар чакта, ялга тургайлар синең өчен, кырла тургайлар синең жыр һәм йолдызлар синең өчен, сөйеп калсын минем өчен. Жыр һәм йолдызлар синең өчен, сөйеп калсын минем өчен, сөйеп калсын минем өчен, сөйеп калсын минем өчен. Галин Ильясовки, Җәүдәт Дәрҗиманов сүзләре синең өчен дигән матур җырыбыз яңгырады сезгә, хөрмәтле тамашачылар. Чын-чынлап искитмәле моңлы тавыш. Һәр кемнең күңеленә хуш килердәй әсәрләр яңгырый бүген дигән өметтә зур чиксез рәхмәтләребез җиткерәбез. Кызларыбыз берсеннән берсе уңган инде. Монда артык сүз әйтәсе дә килми. Бу өлештә инде без арабыздан киткән мәшһүр җырчыларыбызны искә алырбыз. Һәрбер уенчыбызга бершәр сорау биреләчәк. Әлеге сорауны азакка кадәр тыңлап бетерергә кирәк һәм әлеге әсәрне кем башкарганны яңгырату төп максат. Ярыймы? Җырын да әйтә аласыз, әлбәттә, тулайым әсәрне дә яңгырата аласыз. Беренче сорау Зөлфирә ханыма, әлеге җырны кем башкара икән? Тыңлыйбыз. Yaratın dağı dağlarını
қарағыз әлі. Рафаэль Ильясов түгілмі? Жоқ, сол. Ұқшаш тембр иесі Башқұртстанда яшаучы деп менен Нәжип абай сізге ярдәм итәсе Нәжип килә. абай. Бик катлаулы сорау, бик катлаулы өлеш, шуңа күрә монда Рәшид Вахапов. Рәшид Вахапов типтә күңелдә шулай тора, әмма дә ләкин әлеге башкаручы Мәгъфур Хисматуллин. Ничек шуны белмәскә кирәк инде. Мәгъфур Хисматуллин озату халык җыры белән. Менә һичшиксез бүгенге әлеге өлештән соң аның Мәгъфур әфәнденең иҗатына тагын да игътибарлырак буласыз инде. Рәхмәт, тырыштыгыз, бик якын тавышлар яңгырады. Рафаэль аби да, Рәшид аби дип тә әйтергә була торган иде. Икенче уенчыбыз Алия. Әлеге җырны кем башкара? Ах, нинди башкару. Фәридә апабыз Кудашева. Әйе. Котлыйбыз сезне. 10 балл. 10 балл. Нәтиҗәдә 50 балл. Рәйхана ханым, сүз сезгә. Тыңлыйбыз. Урамдары, тулы хыялдары, шатлыкка туйма тисәрдәр. Сөйкәләре, безнең копталары, яфрак яра һиләрдәр. Сөйкәләре, безнең копталары, яфрак яра һиләрдәр. Легендар Ильфак Смаков. Әйе. Өфе юкәләре. Рим Хәсәнов көйі начар нәжми сүзләре. Дөрес, 10 балл сезгә. Тәбриклибез җәмәгать. Таптыйбыз. Барлык мизгел. Парлак мизгел вакыты Рәйхана ханыма килеп җитте. Рәхим итегез, Авия ханым. Янәдән сезне көтәбез. Башкортстан Республикасының мәгариф отличнигі, Россия Федерациясының урта һөнәри білім бирү мактаулы хезмәткәре, Галләмова Рәйхана Әмир кызы, Ермәкәй районы Тарказы авылында туган. Бүгінгі көндә Туймазы педагогия күллиятендә татар теле һәм әдәбияты укытучысы һәм директорның тәрбия эшләре буенча урынбасары булып эшли. Үзенең талибәләре белән бергә Төмәнәк татар иҗтимагый тарихи мәдәни үзәгендә оештырылган барлык чараларда бик актив катнашалар алар. Төрле чараларны үзләре дә бик әйбәт үткәрәләр. Җәлил көннәре, Тукай атналыгы, татарча диктант акциялары, китап туйлары, язучылар, шагыйрьләр, фән эшлеклеләре белән очрашулар, хәрби махсус операция ветераннары белән очрашулар югары дәрәҗәдә үтә. Самар өлкәсе Пахвиснев районы Гали авылында үткән Милли моң өлкә фестиваль конкурсында Туймазы мәрҗәннәре фольклор-вокаль ансамбле елның елы призлы урыннар белән кайта икән. Монда әлбәттә Рәйхана ханымның өлеше бик зур. Авылдан авылга концертлар куеп йөргәндә дә Рәйхана ханымның җырларын тамашачылар бик яратып кабул итә. Былтыр әле ул үзе Бөгелмәдә узган Милли моң бөтен Россия фестиваль, мөнәҗәтләр фестиваль конкурсында катнашып, 2нче дәрәҗә дипломга лаек булды. Бүген дә сезгә уңышлар насип булсын, Рәйхана ханым. Рәхмәт, бик зур Авия апа. Бик зур рәхмәт. Амин, амин. Уңышлар никадәр сезгә елмаячагын санап карыйбыз, игътибарыгызны экранга юнәлтегез. Балалар алмашынып тора. Бер. Әйе. Бу инструментлар барсы да миңа якын, барсының да тавышын яратам. Бүген рәхәтләнеп тыңлап утырам инде. Баян моңнарында
скрипка моңнарында. Ләкин нигәдер менә бүген мин менә иптәшем залда утыра. Жан атып. Ул нинди инструмент булмаган чагында я кашык ала кулына, я кастрюль төбенә булса да кага. Шуңа күрә барабан миңа якын. Бәрмә уен коралларына 0 булмаса ярар ие. Карыйбыз инде хәзер. 10 балл. 10 балл җәмәгать. Бик әйбәт балл. 40 балл нәтиҗәдә. Бик лаеклы балл. Тәбриклибез, котлыйбыз һәм инде әлбәттә җырлыйк әле сәхнәсендә дәшәбез. Рәхим итегез. Мин телим дусларга көннәрнең яктысын, төннәрнең айлысын. Күрмәсен башыгыз ялгызлык хәсрәтен, балалар кайгысын. Күрмәсен башыгыз ялгызлык хәсрәтен, балалар кайгысын. Кичерик ялгышны, үпкәне, шикләрне, шул гына үтенеш. Гомернең соңында телмәсен үзәкне, газаплы үкенеш. Гомернең соңында телмәсен үзәкне, газаплы үкенеш. Мин телим дусларга имәннәр ныклыгын, кайыннар аклыгын. Кичик без ирләрчә тормышның зурлыгын, тормышның ваклыгын. Кичик без ирләрчә тормышның зурлыгын, тормышның ваклыгын. Тормышның зурлыгын. Кичик без ирләрчә. Браво! Рәйхана Галләмова, хөрмәтле тамашачылар. Үзенең яңлы, йомшак тавышы белән барлык тамашачыларыбызның да күңеленә хуш килгәндер әлеге җырчыбыз. Сөйкемле итеп, шундый матур итеп, татар хатыннарына хас сыйфатларының һәммәсен дә күрсәтеп, шундый бик күп ирләрнең хозурларын иркәләгәнегез өчен рәхмәт сезгә. Нәрсә әйтәсе килә, әлбәттә искитмәле, һәммәгез дә шундый аерым бер безнең җырлык әлегә керткән өлешегез, аерым бер кабатланмас репертуар алып килгәнсез. Бик зур рәхмәт сезгә. Шундый мәгънәле. Халыкчан тавышларда тыңладык. Классик тавышларда тыңладык бүген. Рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Туймазылар шаккаттыра белә. Инде уеныбызга төп нәтиҗәләр ясар вакытта килеп җитте, хөрмәтле тамашачылар. Беренче уенчыбыз Зөлфирә Хакимова 40 балл, көчле алкышлар. Икенче уенчыбыз Алия Закирова 50 балл иясе. Өченче уенчыбыз Рәйхана Галләмова 40 балл. Афәрин. Тапшыруыбызның җиңүчесе Алия Закирова. Татар җырын югары зауык белән башкарып, милли моңларыбызга мәхәббәт тәрбияләгән өчен дигән мактау дипломы, истәлекле диплом белән бүләкләнә җиңүчебез. Күптән булай алкышлаганнары юк иде. Рәхмәт. Сезгә һөнәрегездә зур уңышлар, үзегезнең балалар, укучыларыгыз белән бергә җыелып кабаттан күршегә насыйп булсын. Уенчыларыбызның һәрберсенә якташым Дамир Гарифуллинның җырлы юлда узды елларым дигән шигырьләр җыентыгын бүләк иттек әле Азаткаем. Монсы сезгә яңа репертуар. Рәхмәт. Яңа репертуарларды туплап, тагын да рухи байып, иҗат сәнгать аша бергә дустана мөнәсәбәтләрдә яшәргә насыйп булсын һәммәбезгә дә. Шулай итеп, мөхтәрәм милләттәшләр, әлеге тапшыруыбызны тәмамлар вакыт та килеп җитте. Күреп торасыз, бүген безнең студиябезгә туган телебезне, милли үзенчәлекләребезне саклап калу хыялы белән яшнәп, янып яшәүче
дус туганнарыбыз килде. Аларның барысында Ак Калпак иҗтимагый оешмасы берләштерә. Ирак араларны якын итеп килүләре өчен зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Башкортстан якларына бездән күп сәлам. Ә сезгә хөрмәтле тамашачылар, үзебезнең иҗат төркеме. Шәхсән без Алина, Азат, Кәримовлар исеменнән исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы теләп сау булашабыз. Җырлап яши. Исән, имин булыйк. Сау булыгыз, дуслар!